Хәерле кичләр, мөхтәрәм милләттәшләр, тапшыруны башлыйбыз һәм экраннар алдына бүген туган көнен каршы алучы якташыбыз Хамзина Зәйтүнә Якуб кызын чакырып алабыз. Бәйрәме уңаеннан иң җылы теләкләрен тормыш иптәше Дамир, кайнанасы Акилә, кызлары Эльмира, Венера, Динара гаиләләре белән җиткерәләр. Безнең сөекле кешебез бар гомерен безгә багышлаган шәхес. Яраткан хатыным бар көчен, үзенең мәхәббәтен, вакытын безгә, гаиләсенә бүләк итте. Кызларыбызны тәртипле итеп үстерергә тырышты. Бүгенгесе көндә яраткан оныкларыбызны да үстерешергә ярдәм итеп яши. Кадерлем, минем бар эшләгән эшләрем дә синең ярдәмеңдә, синең сабырлыгың аркылы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Вакытында аңлап, тыңлап, киңәшләреңне биреп, мине ирне ир итеп, балаларыңа газиз ана, оныкларыңа сөекле әбекай булып яши аласың. Алтыннан да алтынрак кешебез безнең. Без сине бик нык яратабыз. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшә мәңге. Сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Кызларда кышлар язмышлары диләр. Кай чакта өч кыз, өч чәчкә булып бергә үскән мизгелләр артта калган. Барыбыз да таралышып төрле якларга очтык. Ләкин без һаман әниебезнең җылы куенына сыенырга дип еш кына кунакка кайтабыз. Без сине үлеп яратабыз, әни, һәм бар кылган изгелекләрең өчен рәхмәт әйтәбез. Гомерең озын һәм саулыклы булсын. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез без сагынып кайтып килгәндә. Гомерең матур үссен, әнкәебез, әбекәем, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Зәйтүнә апа, әни белән дөнья ямьле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләр. Шуңа күрә дә балаларыгыз, тормыш иптәшегез, янәшәләрендә сезне, йомшак тавышлы, ягымлы елмаеп торган әниләрен, сөекле хатынын, кадерле киленнәрен күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын әйтеп үткәнебезчә күркәм җыр белән дә тулыландыралар.